Туган телдә мин өйдә балаларым белән дә, внукларым белән дә, yeğen-yeğenсәрләрем белән тик туган телдә аралашабыз. Yeğenсәрләрегез тимәк туган тел. Сөйләшә, башкорт классында укыйлар. Әлбиттә белү кирәк. Туган телеңдә белһәң, бүтән дә беләң дигән ут. Үзеңнең нәйендә, телеңдә, туган яңның тарихын бүтән дә. Мой родной Мордовский. А знаете ли вы его? Знаю. Я там родилась. Замуж вышла сюда, в Башкирию, в 81 году. Так что уже весь язык и башкирский, и мордовский, и русский, все знаем. Мин күбрәк аралашам урыс телендә. Чөнки мин эшем шулай. Туган телде белү кирәк нисек булыр? Конечно, кирәк. Конечно, кирәк. Ну, кирәк дип әйтәйин. Искән күк белергә кирәктер инде дип уйлыйм. Туган тел бит инде. Тугандан шулай ата-әсәләр өйрәткән, башка һеңдергән дигән һымак. Мин дә кызымның башына шуны һеңдергә тырышам инде. Как вы думаете, родной башкирский нужно знать его или нет? Ну, нужно, конечно. Но уже как-то, как это не обидно звучит, уже все равно более обрусели мы все. Также дети у меня по-башкирски не разговаривают и не понимают, к сожалению. Мәктәптән башкорт телен укыдым, башкортча. Өйдәгеләр белән, туганнарым белән, достарым белән башкортча аралашам. Рәхәтрәк башкорт телен белһәм, икесе телләр өйрәнәм. Телде белү кирәктер инде. Бу yerdə башкорт теле кирәк. Мен үземнең туган телемдә яратам. Башкорт телендә сөйләшәм.